Hayırlı erте Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Безнең бүгенге чыгарылышта. Бүген республикада инвалидлар 10 көнлеге башлана. 10 көнлектә нәрсәләргә игътибар ителәчәк? Мәчет игелек урыны Түбән Камадагы Яңарыш хәйрия фонды изге йортта кешеләргә азык-төлек төргәкләре өләшә. Авыл хезмәтчәннәре техника ремонтлауга кереште. Буа районыннан репортаж. Татарстанның IT башкаласы Иннополиска 9 резидент компания яңа тәкъдимнәр белән килде. Айрым икътисади зона күзәтчелек советының чираттагы утырышы нәтиҗәләре әнә шундый. Утырышны республика президенты Рөстәм Миңнеханов үткәрде. Компанияләр 43 миллиард сумлык инвестиция кертә. 250 эш урыны булачак. Бу әле беренче этап кына. Якындагы 3 елда 500-гә кадәр эш урыны ачу күздә тотыла. Яңа резидентлар пилотсыз метро системасын, электромобильләр зарядкасы кушымталарын эшләү, башка төрле юнәлешләр белән дә шөгыльләнә. Россиянең иң яшь шәһәрендә эшлекле инфраструктурадан тыш резидентларның берсе якындагы 5 елда торак фатирлар һәм җитештерү офис биналарында төзи башлаячак. Бүген республикада инвалидлар 10 көнлеге башлана. Быел эпидемиологик вәзгыятькә бәйле рәвештә мәдәни күңел ачу чараларының төп өлеше онлайн форматта уза. Ә мөмкинлекләре чикле күп кенә кешеләргә якыннан көндәлек ярдәм дә кирәк. Демография илкүләм проектының өлкән буын программасы нигезендә республикада сиделка дәүләт хезмәте барлыкка килде. Сынау проектына Казан, Чаллы, Әлмәт, Алабуга, Яшелүзән һәм Түбән Кама районнары кушылды. Быел инвалид балалар тәрбияләүче 270 гаиләгә бер тапкыр бирелә торган матди ярдәм күрсәтелә. Казандагы сәламәтлек саклау учреждениеләре, лаборатор һәм функциональ тикшерү алымнары ярдәмендә өйдән чыгып бирә алмый торган инвалидларның саулыгын тикшерүне оештыра. Дару белән тәэмин итү һәм медицина хезмәте күрсәтү буенча киңәшләрне телефоннан алырга була. Кайнар линия телефоны иртәнге сәгать 8-дән 4-кә кадәр эшли. Өйдә социаль хезмәт күрсәтүгә мохтаҗ ялгыз инвалидларның фатирларын, йорт яна территорияләрен җыештыруда ярдәм күрсәтелә. Мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр иҗатының традицион республика фестивале Кулга тотынышык дуслар видео форматында уза. Заявкалар Татарстанның 19 учреждениесеннән килгән инде. Хәзер сайлап алу этабы тәмамлана. Декабрьдә гала концерт була. Аны социаль челтәрләрдән карап булачак. Балалар һәм яшьләр өчен китап клубында сәнгать әсәрләре уку, зирәкләр тапкырлар онлайн викторинасы, музыкаль кичәләр, осталык дәресләре оештырыла. Үткәрү даталарын һәм мәйданнарын күрсәтеп, тулы чаралар исемлеген Казан мэриясе сайтыннан карарга мөмкин. Инвалидлар 10 көнлегендә мохтаҗларга социаль ярдәм дә оештырыла. Казанда 86 мең чамасы инвалид яши, шуларның 5 меңнән артыгы балалар. Инвалид балалар тәрбияләүче гаиләләргә мөлкәткә салым буенча ташламалар бирелә. Мондый практика беренче тапкыр Казанда 2018 елда кулланылды. Хәзер министрлар кабинеты йөкләмәсе буенча республиканың башка шәһәрләренә, районнарына да таратыла. Фәнис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары. Игелеккә ни җитә? Түбән Камадагы Яңарыш хәйрия фонды төзүчеләр бистәсендә урнашкан Иман нуры мәчетенә азык-төлек тартмалары тапшырды. Әлеге җыелмалар шәһәрдә яшәүче хәйриячеләр ярдәме белән туплана һәм мохтаҗларга өләшенә. Тулырак алдагы видео язмада. Ярмалар көн багышмайы макарон ризыклары тәм-томнар, азык-төлек җыелмаларында озак саклана торган продуктлар. Бүген тартмаларны төзүчеләр бистәсендә урнашкан Иман нуры мәчетенә алып киләләр. Хәйрия чарасын Яңарыш фонды оештыра. Безнең Нижнекамскида бик мәрхәмәтле кешеләр күп. Простой кешеләр продукты җыеп, монда тараталар инде. Бик зур рәхмәт безнең Нижнекамск шәһәрдәшләребезгә. Үзләре чын күңелдән биреп җыялар менә торговый центрларда, аннары килеп без таратабыз. Күчтәнәчләр күп балалы гаиләләргә, ялгыз пенсионерларга һәм физик мөмкинлекләре чикле кешеләргә тапшырылачак. Тартмаларны тарату белән Аллаһ йорты имам хатыйбы шөгыльләнәчәк. Бу юлда пакетлар алып, шуны сават итеп, шулай иттереп, мохтаҗларга, ятим балаларга һәм дә өйләренә хәтта алып килеп ирдәшәбез үзебезнең хәләҗебезне хатын белән. Азык-төлек алучылар исемлеге халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау идарәсе тарафыннан төзелә. Җыелмалар адресатларга шушы көннәрдә барып җитәчәк.
Рошния Сибатова, Булат Абдельманов, Яңалыклар. Авыл хуҗалыгында киләсе сезонга әзерлек башланды. Хәзер техниканы тагылма агрегатларны ремонтлау бара. Буа районының Авангард агрофирмасы остаханәсендә дә кызу эш кайный. Эшнең барышын Буадагы коллегаларыбыз да күреп кайтты. Авангард агрофирмасында 10 елга якын хезмәт куючы Дмитрий Сидоров комбайнда һәм туман үзйөрешле сиптергеч белән идарә итә. Берсен инде кышкы саклауга куйган. Хәзер икенче тимератын ремонтлау эшләре белән мәшгуль. Туманның ереш өлешен карадым. Чылбырларын алыштырырга, майларга кирәк. Язгы кыр эшләренә техника тулы әзерлектә чыксын өчен тиешенчә ремонт үткәрәбез. Тракторлар ремонтка керттек. Калган әйберләрне поставкага куеп бетердек. Хәзерге комплектовка бара. Быел кыз яхшы кыры килгәнгә күрә бөтен эшләрне беткәч, ремонт эшләре дә иртәрәк тотынылды. Агрофирмада 116 дәнә трактор, 25 комбайн бар. Төрле техника ремонтлау өчен 2 аерым бина каралган. Ремонт эшләре билгеләнгән график буенча үткәрелә. Безнең хәзер 1 декабрьгә отечественный техника дивизионы аларга ремонт бетәчәк. Анда силкалар, культиваторлар, сверкалар, калганнарын шул график буенча дәвам итәчәкбез. Каждый механизатор үзенең техникасын, тракторын, шулай ук комбайнын, закрепленный комбайнын үзе ремонтлаячак. Алар аны җылда шулай итәләр. Үзләре ясаган техникада үзләре эшләячәк. Хуҗалыкта техника саны елдан-ел арта һәм заманалаша бара. Аның торышына карап берничә төрле ремонт эшләре башкарыла. Бертүк җыю комбайннары, тракторлар барысы да газ белән җылытылган гаражларда ремонтлана. Шунда ук гарантиядә торган техниканы махсус оешмадан килеп техник карауда уздыралар. Условия тудырылган ремонт ясарга җылы помещениедә костюм белән эшләп, костюм киеп эшләп инде нормально гына ремонтлап чыгарга, техниканы хәзерләргә киләсе уңыш өчен. Шул рәвешле чананы җәен, арбаны кышын әзерлә дигән гыйбарә Авангард агрофирмасында быел да актуаль булып кала. Алсу Сәмигуллина, Айрат Насруллов, Татарстан яңалыклары. Татарстан укучылары елда йөрү кагыйдәләре буенча белемнәрен тикшерә ала. Казанның 159-нчы лицейында куркынычсыз юллар дигән ачык дәрес узды. Шулай итеп, шул ук исемдәге Бөтен Россия онлайн олимпиадасына старт бирелде. Аделина Джумагулова юл билгеләрен беренче айгына өйрәнми. Кыз яшь юл хәрәкәте инспекторлары сафына керергә ниятләгән. Юлда йөрү кагыйдәләре буенча белемнәрен ныгытасы килә. Миңа юл билгеләрен өйрәнү, үзеңне юлда ничек тотарга икәнлеген белү авыр бирелде. Юл билгеләре, кагыйдәләр күп төрле, истә калдыру җиңел түгел. Олимпиада бөтен ил буенча уза. Татарстаннан анда 209 меңнән артык мәктәп укучысы катнаша. Алар арасында Милана Мальгина да бар. Лучше изучать, как переходить дорогу, как вести себя. Кешегә юлны ничек аркылы чыгу, юлда үзеңне ничек тотарга кирәклеген белү мәҗбүри. Чөнки юл ул иң куркыныч урын, сак булу сорала. Автоинспекторлар сүзләренә караганда, республика юлларында балалар үлеме саны соңгы елларда 3тән 1 өлешкә кимегән. Быел Татарстанда 398 юл транспорт һәлакәте булган. Аларда 8 баланың гомере өзелгән. Мы надеемся, что она поможет профилактике. Олимпиаданың балалар арасында юл транспорт хәрәкәтләрендә имгәнүләрен кисәтүдә ярдәм итәчәгенә ышанабыз. Олимпиада балаларның үзләренең дә, ата-аналарның да юл хәрәкәте кагыйдәләрен яхшылап өйрәнүләрен һәм үтәүләрен күзәтә. Олимпиада 11 декабрьгә кадәр дәвам итә. Анда һәр укучы катнаша ала. Укытуның белем бирү платформасында теркәлеп, шәхси кабинетка керергә генә кирәк. Катнашучылар онлайн режимда 10 сорауга җавап бирә, җиңүчеләр дипломнар һәм рәхмәт хатлары белән бүләкләнәчәк. Ләлә Зайнуллина, Ралина Абрамова, Сергей Павлюхин, Татарстан яңалыклары. Наше время безнең заман республика эшче яшьләр иҗат фестивале Татарстан Республикасы президенты ярдәме белән 2013 елдан бирле уздырыла. Фестивальнең миссиясе яңа буын кадрлар хәзерләү, эшче һәм инженер һөнәрләрен популярлаштыру һәм республика предприятиеләрендә һәм оешмаларында эшләүче яшьләрнең иҗади потенциалын ачу. Пирамида сәхнәсендә узган гала концерттан хәбәрчебез Динә Нәҗметдинова репортажы. Тамашачыларга
апортикляция толып шын күңілден қолғана шоу отырасы қала. Қайырлы кеш, сәмбісіз, қадірлі достар. Здесь огромная поддержка руководителей предприятий, муниципалитетов, профсоюзов. И мы видим, насколько этот проект у нас получился успешным. Быйыл әлеге фестиваль Тай СССРның 100 еллыгына һәм Бөек Ватан сугышының 75 еллыгына багышланган. Заявкалар фестивальга онлайн режимда кабул ителде. Узган елны 171 заявка булса, быелны 222 заявка бирелде. Biz bik kişli komandalar arasında yarışabız. Yıl sayın qatnaşırga dilep kilebіз. Şuşunda komandalar kişli hem bizge tağı da ruh dert üstü. Alar yanında bir redden biz de alar bilen qatnaşabız. Her bir etapta qatnaşучылар için master-klasslar үткәрелә. Инде командаларның чыгышларына жюри әгъзалары бәя биреп баралар. Конкурста 2 мәртәбә гран-при җиңүгә лаек булды. Ләкин мин үзем шәхсән быел беренче мәртәбә үзем катнашам. Миңа бу барысы да яңа. Һәр вакытта да белмибез нинди результатларны алдан белмибез. Шуңа күрә һәр вакытта аша безнең өчен сюрприз булып кала инде. Зал тулы тамашачы, төрледән төрле биюләр һәм җырлар безнең заман фестивален тагын да бизәде. Ә фестивальнең төп максаты Наше время, безнең заман фестивале эшләүче яшьләргә талантларын ачарга мөмкинлек бирә. Актив яшьләр үзләренең эшләгән эшмәләрендә лидерлар булалар. Шулай ук бу безнең өчен патриотик тәрбиядә. Фестиваль файда гына яшәсәң дә, барлык яшьләр өчен дә бер үк төрле мөмкинлекләр дигән принципка туры килә. Иң күңелле мизгелләр бүләкләү тантанасы бәйрәмнең икенче өлешендә булды. Һәрбер команда истәлеккә диплом, кайберләре акчалата премияга лаек булды. Динә Нәҗметдинова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары. Кышкы yüzünü yaratучылар сезонны ачты. Әлмәттә моржлар айсберг чыныгу клубына йөри. Үзәкнең ачылуына ярты гасыр вакыт үткән. Клуб әгъзалары белән хәбәрчебез дә очрашты. Әлмәт моржлары бозда бәке тишәләр, кышкы суда куюны урынын әзерлиләр. Ринат Ямалиев бозлы суны яратучыларның берсе. Ул 6 ел сәламәт яшәү рәвешен алып бара, башкаларны да артыннан ияртә. Үзе начар гадәтле кешеләрне тернәкләндерү үзәгендә эшли. Беренче тапкыр бозлы суга дуслары белән бергә чумган. Периодически простывал, там грипп. Элегрәк салкын тиеп, грипп белән чирле идем. Су куена башлагач, инде 5нче ел авырганым юк. Температураның да күтәрелгәне булмады. Су куенгач, уңай хис-кичерешләр барырга килә. Үземне яхшырак тоям. Айсберг кышкы yüзү үзәгендә уза клубның иң яшь моржларының берсе Давидка 15 яшь кенә әле. Год назад меня мама позвала на крещение. Bir yıl элек әни мине кыйнырга чакырды. Миңа ошады. Башта су салкын иде, әкренләп чыныктым. Миңа ошый, хәзер кышын күп тапкырлар кыйнам. Клубка ярты гасыр элек Михаил Землянов нигез салган, энтузиастлар байтак җыелган. Тора-бара клубның үз бинасында төзегәннәр. 2011 елда клуб Татарстанның кышкы yüзү федерациясе составына кертелә. Самый мощный и Безнең үзәк республикадагы иң популяр клуб. Бинабыз яхшы, шартлар җитәрлек. Әлбәттә, кышкы суда кыйнырга яратучылар байтак. Үзәк кыйнырга яратучыларны берләштергән даими рәвештә анда 100дән артык кеше йөри. Алар өчен барлык шартлар тудырылган. Киенү, чишенү бүлмәләре, тренажер заллары, сауна бар. Моржлар кайвакыт үз ярышларында үткәрә. Ял көннәрендә шунда җыелып, су кыйнып, көч-куәт алып таралышалар. Гөлназ Ибраһимова, Ринат Сәйдгәрәева, Тимур Туманов, Татарстан яңалыклары, Әлмәт. Салымыңны түләдә тыныч йокла. Салым инспекциясе белгечләре әлегә әйтемне еш кулланалар. Милек, фатир өчен салымны вакытында түләүчеләр өстәмә пени түләүдән дә азат. Гадәттәгечә быел да салымнар түләү бүген 1 декабрьдә тәмамлана. Кемнәр салымнан азат ителә? Сораулар туа калса, кайда мөрәҗәгать итәргә? Татарстан радиосының чираттагы иртәнге туры эфир программасында 5нче санлы районара салым инспекциясе җитәкчесе Мөнир Шәйдуллин шушы һәм башка сорауларга җавап бирде. Безнең кайбер сорауларга да ачыклык кертте. Хәерле иртә, Мөнир Әмирович. Салым түләп өлгермәүчеләргә нәрсә әйтер идегез? Физик затларның милек салымнарын түләү буенча бүген соңгы көн
Ягъни 2019 ел өчен исәпләнгән милли салымнарын түләү хәбәрләрен без һәр салым төләүчегә җиткердек. Бүген инде түләүнең соңгы көне, ягъни 1 декабрь. Һәрбер физик зат кем әлеге хәтле үзенең бурычын үтәмәгән, бүген әлеге бурычны үтәргә мөмкинлекләр бар һәм бүген үтәргә дә кирәк. Чөнки иртәге көннән башлап пеня исәпләнеләчәк, шундый хәл булмасын өчен бүген көн биткәнче әлеге салымны түләргә кирәк. Салым түләү белешмәсен алмаучыларга ни эшләргә? Салым түләү турында хәбәр килмәгән чиракта, монда шуны әйтергә кирәк. Бу хәбәр килеп җитми, кемнең федераль салым хезмәте сайтында шәхси кабинет ачылган, аларга кәгазьдә җибәрү каралмаган, бары тик алар электрон рәвештә үзләренең шәхси кабинетларына гына алалар. Һәм әлеге түләүне шәхси кабинет аша башкарырга була. Кемнәр инде шәхси кабинет ачмаган, аларга әлеге түләү хәбәрләре кәгазьдә җибәрелде. Әгәр берәр төрле сәбәп аркасында әлеге түләү хәбәрләре килеп җитмәгән икән, бүген көн дәвамында теләсә кайсы салым инспекциясенә кирип әлеге хәбәрне алырга була һәм көн биткәнче үзенең бурычны үтәү мөмкинлеге каралган. Әле истәп шундый тәсе була, бүген сишәмбе көнне салым инспекцияләре кичке 8-гә хәтле эшлиләр. Милек салымнарын түләүдән кемнәр азат ителә? Салым түләүдә азат ителгәндә физик затлар милек салымын түләгәндә монда безнең пенсионерлар һәм инде пенсия алдындагы яшьтәге кешеләр, беренче икенче группа инвалидлар, Советлар Союзы, Россия Федерациясе геройлары, әти-әниләре югалткан балалар, хәрби хезмәттә булучылар әлеге милек салымыннан азат ителәләр. Азат ителү буенча бу хәбәрне салым инспекциясеннән алырга була. Әгәр дә сезгә бу категория булып та салым кәгазе килгән икән, сезгә салым инспекциясенә мөрәҗәгать итәргә кирәк һәм бу турыда хәбәрне җиткереп, без әлеге категорияләргә тапшырмаларны бирәчәкбез. Транспорт салымына килгәндә, безнең транспорт салымыннан азат ителәләр беренче, икенче группа инвалидлар. Алар 100 ат кешенә булган бер автомобильдән азат ителә. Бөек Ватан сугышында катнашучылар һәм инвалидлар шулай азат ителәләр. Алар бер автомобильгә 110 ат кешенә булган хәтле автомобильгә азат ителәләр. Шулай ук Советлар Союзы герое, Россия Федерациясе геройлары транспорт салымыннан азат ителә. Сораулар туа калса, кайда һәм кемгә мөрәҗәгать итәргә? Салым түләүчеләрнең сораулары булган чиракта иң җайлысы бу федераль салым хезмәтенең сайтында hw.nalog.ru адресы буенча сайтка кирип, аннан тулайын хәбәр алырга була. Шәхси кабинеты булган физик затлар үзләренең шәхси кабинетында күрәләр тулайым салым өлкәсенең калышлы булган мөнәсәбәтләрне күрә алалар. Кирәк чиракта әлеге шәхси кабинет аша алар мөрәҗәгать итә алалар теләсә кайсы салым инспекциясенә. Һәм тагын да бер уңайлы юл бар. Бу безнең федераль салым хезмәте махсус оештырган контакт үзәге телефоны эшли. Ул федераль номер түләүсез. Аның номеры 8-800-222-222-2. Каватлап әйтәм, бик җайлы һәм истә калырлык 8-800-222-222-2. Номерны шалтыратып, үзегезне кызыксындырган тулайым барлык салым өлкәсенә булган сорауларга җавап алу мөмкинлеге бар. Әгәр дә инде кирәк чиракта әлеге үзәк аша теләсә кайсы салым инспекциясе белән элемтәгә кирип, тоташтырып сезне үзегезне кызыксындырган сорауга җавап алу мөмкинлеге каралган. Бу телефон кайнар линия телефоны, һәр вакытта да безнең ул ачык. Анда бик уңайлы гына шалтыратып, теләсә кайсы инспекция белән элемтәгә керү мөмкинлеге бар. Чит төбәкләрдәге салым түләүчеләр нинди форматтан файдалана ала? Чит төбәктә яшәүчеләр безнең иң уңайлы форматы итеп үткән безнең федераль хезмәтенең сайты бар. hw.nalog.ru бик уңайлы, бик җайлы, чөнки анда хәбәр көн сайын, сәгать сайын яңартылып тора һәм барлык үзеңне салым инспекциясенә калышлы сорауларга тулайым җавапны алу әлеге сайт аша башкарыла. Алырга мөмкин. Шулай ук шәхси кабинет бик җайлы, уңайлы сервис. Чынлап та, чөнки әлеге шәхси кабинет ачканнан соң андагы үзеңнең булган барлык мөнәсәбәтләрне шәхси кабинет аша башкарырга була. Бу үзеңнең булган милек мөлкәтеңне күрергә, аңа исәпләнгән салымнарны карарга була һәм иң мөһиме әлеге шәхси кабинет аша салымнарны онлайн рәвештә түләү мөмкинлеге каралган. Бу инде тәүлек дәвамында башкарыла, бик җайлы, эштән кайткач кичке вакытта, ял көннәрендә әлеге мөмкинлектән файдаланып, салымнарны үз вакытында түләү өчен бик уңайлы сервисларның берсе.
Салым мәсьәләләре буенча әйтик, салымны түләп өлгермәүчеләргә инспекция хезмәткәрләре кисәтү ясый аламы? Ничек итеп мошенниклар тозагына эләкмәскә? Салым түләп бетмичәк, салым инспекторы шалтырату мөмкинлеге була алмый, андый хәл закон буенча каралмаган. Һәм инде монда мошенниклардан шалтырату булмасын өчен дип, шуны әйтергә кирәк, салым хезмәткәрләре беркайчан да телефон аша сезнең белән элемтәгә чыгып бурычлар турында сөйләшмиләр. Biz, əgər də buruş bulğan iştirakda, həm bizim münasibətləri bulğan vaxtda sizə sıra bulsa, biz yazma rəvişdə sizə jibərəbiz, ofisial rəvişdə jibərəbiz işləgən, qul qoyulğan kəqəz, anda yazılar bizdən qaysı inspeksiyadan jibəriliyi, həm əlegi kəqəzini kim başqarıcı, anda isim, familiya istəgə inspektorunun telefon nömrə göstətilə. Həm indi sizin sıra şik tuğan iştirakda, әлеге инспекторга шалтыратып ашыклы кертә аласыз. Һәм инде шул аңлашканнан соң гына сорауларга җавап бирү мөмкинлеге бар. Әгәр дә сезгә кемдер телефоннан шалтыратып сезнең бурычларыгыз турында сораша икән, бу вакытта җавап бирергә кирәк түгел, бигрәк тә үзегезнең телефон номерларын, үзегезнең банк карточка номерларын, пин кодларны беркайчан да бирек телефоннан әйтергә ярамый. Бу очракта сез салым инспекциясына тегәллек кертеп сорый аласыз. Шундый кеше шалтыратты. Сездә андый хезмәткәр бармы? Ул шундый шалтыратулар ясарга тиешме, булдыра аламы дип без сезгә ачык итеп җавап бирәчәкбез. Шуннан соң инде сез үзегезнең кем белән аралашканыгызны аңлый аласыз. Кабатлап әйтәм, теләсә кайсы телефон шалтыратуына да җавап бирергә кирәк түгел. Бу вакытта игътибарлы булырга кирәк, уяу булырга кирәк. Һәм инде үзебезнең байлыгыбызны саклау өчен без һәр вакытта да үзебезнең телефон номерларын, яисә карта номерларын теләсә кемгә әйтергә тиеш түгел без. Мөнир Амирович, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Безнең сорауларга 5-нче санлы районара салым инспекциясе җитәкчесе, Татарстанның атказанган икътисадчысы Мөнир Шәйдуллин җавап бирде. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов. Бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исән-имин, сау-сәламәт булыгыз.